Hörmetli Nurlatlылар, sizin için көңелдән халыклар бердәмлеге һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көннәре белән тәбрик итәм. Халыклар бердәмлеге көне, халыкларның берләшүе, тынычлык һәм үзара аңлашуга омтылуының символына әверелде. Бу көн тарихи бәйрәм. Ул үткәнебез, бүгенгебез һәм киләчәгебезне бәйли. Безнең Нурлат районында төрле милләт халыклары дус тату яши. Бездә бар милләтләрнең мәдәниятларын, телләрен үстерү өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Милли мәдәни автономияләр максатчан эш алып бара. Халыклар дуслыгы йорты исә барлык милләтләрне берләштерүче учакка әверелде. Без бердәм булганда, теләсә нинди авырлыкларда җиңелә. Безнең көчебез шунда. Татарстан Республикасы Конституциясе көне Татарстанлылар өчен шулай ук мөһим бәйрәмнәрнең берсе. Конституция республиканың төп хокукый документы булып тора. Аның нигезендә республикада яшәүчеләрнең хокук һәм иреген хөрмәтләү, гражданнарның бердәмлеген ныгыту принциплары ята. Hürmetli Nurlatlылар, sizni ихлас күңелдән бәйрәмнәр белән котлыйм. Илләребезгә, көннәребезгә тынычлык, гаиләләрегезгә бөтенлек, барыгызга да саулык, сәламәтлек телим. Хөрмәт белән Нурлат муниципаль районы һәм Нурлат шәһәре башлыгы Равил Кузюров.